Әшит Мұзафар, тоздырмабыз. Тілі біте, тілі біткен нихәл ите. Нихәл итсін, тілі біткен милләт біте. Шулаймы, дип, татар кинәт туктап қалды. Туктап түгел, мен қалса ул уянды. Уянды да айнат килешіні ойлады. Татар бітмәс, юк, бітәсі түгел аның. Қызраил да ала алмаз, татар жанын. Татарның бар киң иделе, зур болгары, Йосыфлары, Зүләйха Айсылулары. Татарның бар тарихи зур шәкесләре, шәкесләрнең бар югалмаз зур эшләре. Шуннан соң да мин беренче әйттем түгел. Татар алай үк мескен вә ятим түгел. Булды аның улы җанлы көч, гайрәткә ия такташ туфаннары. Сугышларда булды батыр, чен ирләре. Утта янмас, суда батмас җәлилләре. Шулай булгач, без дә шәйет тик тормабыз. Тарихи үз уябыздан туздырмабыз.